Югары һәм махсус уку йортларында абитуриентларны кабул итү бара. Кем булырга яраткан һөнәрне һәм гомумән тормышта үз урыныңны ничек табарга? Мәктәпне тәмамлаган һәр яшүсмерне әлеге җитди сораулар борчый торгандыр. Хәбәрчебез дә шушы четерекле сорауларга җавап эзләде. Быел җәй хезмәт базарында айрым хәл килеп туды. Россиягә көчле санкция басымы шартларында кайбер компаниялар кадрларны алыштырырга мәҗбүр, икенчеләре кирәкле белгечләрне таба алмый, хезмәт хакларын арттырырга да әзерләр. Луиза Бәдриева күптән инде такси йөртә. Бөтен Россия конкурсында катнашып, җиңеп чыккан. Ширек гасырдан артык рольдә, эш баласы бар. Эше катлаулы, әкрәме шактый. Месяц заработаю 100 тысяч, то 50% это будут мои расходы. Айга 100 мең сум акча эшләсәм, 50% чыгымнарга китә. Өйдә буш ятып берәү дә берни дә китереп бирми. Теләгән кеше эшен таба. Бу фикерне Росстат мәгълүматлары да раслый. Май аенда Россиядә эшсезлек 4% чамасы кимәгән. Татарстанда хезмәт базарындагы хәл тотрыклы. Республикада эш таба алмаучылар ил күләмендә иң азы санала. На одного безработного приходится 6-7 рабочих мест. Татарстанда бер эшсезгә 6-7 эш урыны туры килә. Бездә сәнәгать җитештерү үсеш алган. Эш бирүчеләрдән 40% нәкъ менә сәнәгатьтә, аннары транспортта, төзелештә. Җәй көне авыл хуҗалыгы эшләрен исәпкә алып, авыл хуҗалыгы предприятиеларына ярдәмчеләр кирәк. Алтын куллар элеккечә үк алтын бәясенә тиң. Машина йөртүчеләр, арматурачылар, инженерлар, табиблар, укытучылар җитмәй. Тагын металлурглар, электр техникасы, азык-төлек, җиңел сәнәгать белгечләре кирәк. Икътисади санкцияләр шартларында Казанда рәтеп ябыштыручыга компанияләр 50 мең сумнан артыграк түләргә әзер. Эш эзләү өчен күп сервислар бар. Июнь башыннан гына да республика предприятиеләре һәм компанияләре 30 меңнән артык вакансия урнаштырган. Хәзер Татарстанда эш эзләүчеләргә тәкъдим ителгән уртача хезмәт хакы 47 мең сум. Эш бирүчеләр универсаль хезмәткәрләр эзли. Һөнәри осталыкны, шәхси күнекмәләрне үстерү мөһим. Хезмәт базарына пандемиядә йогынты ясады. Кайберәүләр читтән торып эшләүне кулай күрә. Тип хезмәттән тыш акча эшләп алу юлларын эзләүчеләр аз түгел. Бер сәгатьтә хезмәт күрсәтү сервисы популяр. Мәктәп укучылары да эшкә урнашу мөмкинлеген эзли. Җәй каникулларда 15 мең яшүсмер эшкә урнашкан. Бәхтиярның җилкәсендә сумка, әүзе велосипедта, йомышчы булып эшли. Көнгә 50 чакрым юл үтә. Июнь аенда 20 мең сумнан артыграк акча эшләгән. Хәзер югары уку йортларына кабул иткәндә дә хезмәт базары ихтыяҗларын исәпкә ала башладылар. Тикшерү мәгълүматлары буенча мәктәп укучыларына иң перспектив һөнәрләр, инженерлар, табиблар, хисапчы, эколог, риэлтор, психологларга ихтыяҗ бигаз. Эшне бер юлы берничә порталда эзләргә була. Телеграм каналларда сервислар бар. Хезмәт базарында вакансияләр җитәрлек, дип ышандыра экспертлар. Теләге булган кеше эшсез калмый. Фәнис Мөхәммәтов, Фируза Насырова, Владимир Ярков, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.